Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 29 декабрь сишәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме шушы минутларда безнең белән булган һәрбер тамашачыга матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Тапшыруыбызның башында тарихка кирип калган кайбер вакыйгалар турында кыскача булыр. Бүген виолончелистларның рәсми булмаган һөнәри бәйрәмнәре. Бу көн танылган дирижер, композитор, җәмәгать эшлеклесе, атаклы виолончелист Пабло Казальсының туган көненә туры китереп эшләнгән. 40 ел элек 1977 елда махсус хәрби бүлекчә булдырыла. Соңыннан тынычлык һәм тәртип сагында торучы хәрбиләргә Витязь дип исем бирелә. Витязьләрнең символы кызыл берет. 109 ел элек Мәскәү урамнарында беренче тапкыр легендар Аннушка трамвайы рейска чыга. Казанда электр системасы Россиядә иң элеккеләрдән санала. Беренче трамвай башкалабызда 1899 елда күренә. Киләсе ел үгез елы булу сәбәпле өстәлдә сыер итенә әзерләнгән ашамлыкларны куймаска киңәш итәләр икән. Ә менә каз итеннән ясалган рулет яңа ел табыныңызның бизәге генә түгел, телегезне йотарлык бәйрәм ашы да булыр. Әлеге рецептны коллега Мөршидә Җиһан Кайбыч районыннан алып кайтты. Минем янымда Рушания ханым басып тора, исәнмесез? Исәнмесез? Казга керешкәнче, әйдәгез сезнең кызыклы исемегезнең тарихы белән танышыйк әле. Мин туганнан соң әниемнең әнесе килеп, әтиемнән сораган, нинди исем кушарга җыенасыз дип, әтием Рәүфә исеме кушарга җыенабыз дигән. Рәүфә исеме бик карт инде, менә Рушания исеме яшьләргә кушыла, әйдә Рушания булсын дигән. Ул вакытта әле беркемдә Шәкерт абый дип йөртәде дигән аны. Әтинең энесенең Рушания исемле йөргән кызы булганын белмәгән. Соңыннан гына бу ачыкланды. Рушания исеме инде кояш кебек балкып торучы, кешеләргә шатлык өләшүче дигәнне аңлата. Не Рушания апа, сез чыннан да кояш кебек балкып торасыз. Сезгә белеп кушканнар бу исемне. Әйдәгез инде без тамашачыларны хәзер каздан нәрсә ясаячакбыз, нинди ризык була бу исеме ничек, шуны аңлатып китик. Тавыктан ролик ясагач, каздан ролик ясап буламы икән дип уйлап, менә берничә ел инде каздан ролик ясыйм. Менә шул каздан ролик ясау серләренә бик күп кеше төшендер әле дип Инстаграмнан да сораган инде. Менә сезнең килүегез бик яхшы булды. Бөтенесе шуннан карап, каз роликты ясардар дип ышанып калам. Бисмиллаһир-рахманир-рахим, башлыйбызмы? Башлыйбыз. Әйдә, менә монда өстәлдә бик тәмле генә шулай күренеп тора. Төрле тәмләткечләр дип әйтик инде, һәрберсе әзерләп куелган. Булар нәрсә? Булар кирәклеләрме? Кулланмаска да мөмкинме? Әлбәттә, инде беренче чиратта безнең каз, аннан соң күбәйтеп чеснок, аннан соң төрле борычлар, тәмләткечләр ит өчен махсус. Аннан соң инде пешеп чыкканнан соң итне турап куйганда бизәргә петрушка белән суган, яшел суган. Әмма син сарымсак инде җитмәсә кирәк булса дип әзерләп куйдык. Иң беренче казның канатларыннан, аякларыннан шактый гына менә сөяк өлешен калдырып, матур итеп түгәрәкләп кисәбез. Бу махсус шулай эшләнә инде. Аның теге җирләреннән итеп булмый бит инде. Монда итлерәк өлешен алырга кирәк, рулет булсын өчен. Әлбәттә, инде пычакның кайрап үткән булуы кирәк. Алдан кайратып куярга кирәк, матур иттереп. Уралма ясар өчен казны сөягеннән айырарга кирәк, әйме? Әйе. Менә бу иң итле җире, иң матур җире менә бу түшендә. Рушания апа, бу бит инде көндәлек ризык түгел, кунак ризыгы дип атала инде. Дөресен генә әйткәндә, кемнәрне сыйлыйсыз соң мондый тәмле ризык белән? Минем әйтә торган гадәтем бар, без бу дөньяда үзебез кунак. Шуңа күрә кайсы вакытта үзебез өчен дә пешерәбез, кайткан туганнарыбыз өчен дә килгән, гомумән башка җирдән килгән кунаклар өчен дә пешерәбез. Менә мин хәзер сарымсакны шулай ваклап бетерәм. Рушания апа, аны шушында өстенә сылыйбызмы? Ничек кирәк булачак? Әле башта итне тәписе бар.
Без Олы Кайбыч авылында Рушания апаларда каз уралмасын пешерергә җыенабыз. Менә инде безнең казның йомшак иде әзер. Хәзер иң беренче чеснок ышкыйбыз. Аннан соң тәмләткечләр кушабыз. Әйдәгез Тигез итеп каратабыз, ярый? Бер җирдә булып, бер җирдә булмаса, бер нәрсә булмый инде. Алай да. Чеснок булган җир тәмлерәк була инде аны. Әлбәттә. аны сез ушлыймыз китереп саласыз, ахырсы шулаймы, тагы бераз кирәкме? Кирәк. Савыты белән төшеп китмәсен, тагы харап булырмыз. Хәзерге тузларның тузлыгы бик ни? Слабый. Карап торышка да бик матур күренә. Шул кадәр аппетитны ача дип әйтик инде. Пешкәч ничек булыр? Аннары карарбыз. Хәзер моны уралма ясыйбызмы? Әйе, урама ясыйбыз. Менә шул итеп. Сездә Ике яктан әйме? әйе, урый аласыз. Махсус пакет içine тагабыз әйме? Әйе, аны ачыгыз әле. Ачабыз. Менә берсен эчкәрәк куябыз. Булды. Һәм икенчесен Икесен бергә әйме? Аерым түгел. аерабыз аны хәзер. Безнең духовкабыз 220 градуска кызды. Хәзер мин аны духовкага куям. Һәм инде 1 сәгатьтән соң бераз гына киметеп, әкрен газга тотып, алып ашарга мөмкин булачак. Ярар алайса, әйдәгез уйык. Куйык. Аллага тапшырдык. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бик кызык кеше булып чыктыгыз әле сез, Рушания апа. Кыйын чакта да көләбез, кызыкта да көләбез. Кыйынмы көлү түгелме, тик үзебез беләбез. Һаман көлеп йөргәнгәме, тиле дип уйладылар, алай гына түгел, хәтта юләргә санадылар. Үзеңне җиңеп килгәнне тик дуслар аңладылар. Кыяшлы йөрәк эчендә шартлап тора бомбалар. Усал телләр сөйлиләр дә, барбер бутыналар. Җирдә көлү тынып калса, нинди булыр дөньялар. Менә шундый матур шигырь язган. Тәмле исләр чыга, духовка тарафыннан пешкәндер, ачып карамыйкмы, Рушания апа? Ачып карыйк. Без бүген Рушания апа белән аның шәхси рецептын кулланып, каз уралмасы пешердек. Ул әзер, менә монда инде тәмле исләр чыкты, бәрәңгедән парлар чыгып тора, казбыз бераз суынды. Без инде аны хәзер ашап та карый алабыз, чөнки майлы казны кайнар килеш бик ашап булмый. Авыз итикме, Рушания апа? Бисмиллаһи, Аллаһа тапшырдык. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Башта куып карый, аннан инде бәя бирербез, шулаймы? Аллаһа тапшырдык. Кайсысын алыйм икән? Зуррагынмы, кичерәгенме? Зуррак булсын. Ярар, безгә авыз итәргә кичерәге дә җитәр. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Каз да булсын, тәмсез дә булсын. Бик тәмле булган. Тагын нәрсә белән пешерергә була? Диге белән карабыдай һәм башка төрле ярмалар белән биреп була. Аның карыннан агып чыккан майын шушы ярма серне салып җибәрсәң, тагын да тәмлерәк була. Шушындый искиткеч, үзегез белгән шәхси рецептыгыз белән уртаклашканыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә, Рушания апа. Калга таба да очрашып яшик. Яңа 2021 елга санаулы көннәр генә калып бара. Һәр яктан да ел уңышлы килсен өчен өйне дөрес бизәп, тиешле һәм килешле кием киеп, өстәлгә кирәкле һәм файдалы ризыклар куярга кирәк икән. Үгез кычкырып тора торган төсләрне яратмый. Шуңа да өйне яңа елга бизәгәндә ак, кара, тимер, җир, үлән, су төсләрен кулланырга тәкъдим ителә. Үгезне ачуландырмас өчен кызыл төстән баш тартыгыз. Астрологлар соры, зәңгәр су, саргылт төстәге киемнәргә киенергә тәкъдим итәләр. Көмеш һәм алтын су төсләрдә килешле булыр. Киләсе ел ак үгез елы була. Шуңа да ак төсле күлмәкләр киюдә урынлы. Ашамлыкларга килгәндә өстәлдә балык, яшелчә, җиләк, җимеш, боткалар, кош ите, сөт ризыклары булырга тиеш. Үгез алкоголь эчемлекләрен яратмый. Ә менә өстәл уртасына печән куйсагыз, киләсе елыгыз үтә дә шәп узар.
Үгіз елында туучылар сабыр хылыклы, пөхтә, аз сүзле булалар. Тавышлы төркемнәрне яратмыйлар, гаиләдә тыныч, игелекле, ягымлы булырга тырышалар. Карьерада тиз арада биеклекләргә ирешәләр. Бу чыннан да шулай микән? Танылган шәхес Ләбиб Лерон нәкъ үгез елында туган. Бүген ул һәм аның кызы Айсылу студиябызның кунаклары. Хәерле көн, исәнмесез, кадерле кунакларыбыз. Исәнмесез? Исәнмесез, хәерле көн. Менә мин санап киткән шушы сыйфатлар сезгә чыннан да хасмы? Сез сабыр хылыклымы? Әйбәтләре хас, бөтенесе дә хас. Ага, Айсылу нәрсә дип әйтер икән? Әтиегезне ничек күрәсез? Мин әти турында бай дип әйтердем. Ул беренчедән ул иҗади шәхес, шулай бит. Аннары аңа хас. Ул көчле кеше, физик яктан да һәм хылкы буенча да ул көчле шәхес. Актив кеше ул, бөтен җиргә дә өлгерергә тырыша, җаваплы, максатчан, тырыш. Тагын улы йөрәкле, ярдәмчел. Тискәре яклары бердә юк булып чыкты инде, шулай булсын. Бәлки берникадәр үгезгә хас кирлеге бардыр. Һәм бу үҗәтлеге менә ничектер барыбер булдырам дигән шундый бер максатчанлык. Һәм бу тискәре сыйфат булмый, киресенчә мөгаен тормышта кирәкле сыйфаттыр дип саныйм мин. Сезнең иҗатыгызда кыш фасылына багышланган шигырьләр урын алган. Үзегез кышны яратасызмы? Ел фасылы буларак. Минем гомер буена шул кышка әзерлек буларак үзем туган вакыт булгангадыр, көз миңа бик яхшы. Әлбәттә, кыш шулай әйбәт инде безнең яз бит инде азрак шыраклык беләнрәк хас теге фасыл. Шуңа күрә кышта бик ошый миңа һәм миңа ошый шын кыш булганы. Теге элек бит инде безнең декабрьдә яңгыр жава башлады бер вакытны булып алды. Менә хәзер Аллага шөкер шын кыш китте, шыгыр каршыгыр дигән теге шигырь шикелле, шигырь дигән кебек. Шуңа күрә үзенә бер матурлык. Карлар жауып торганда, яңа ел төнендә бигрәк тә менә урамга чыгып йөрисең, шундый теге ябалак кар дибез бит шундый вакытлар бигрәк җанга рәхәтлек бирә инде. Сез Кыш бабайга ышана идегезме кичкенә чакта? Biz инде бәләкәй чагында мин клубка барганмын, 4-5 яшьләр чагында мине анда бер өлкән абзый кертмәгән, мин аны теге ачуланып кайтып кергәнмен. Зәкәртәре мине кертмәде дип кайтып кергәнмен икән, җиңгиләр сөйли инде хәзердә. Ничегалар мине шанып чыгарып, мин качып чыгып киткәнмен икән, шул ялкы карага дип инде яңа ел карарга. Булай Кыш бабайга ышану ышанмау дигән әйбер бездә ул вакытта бик юк иде. Хәзер генә бит гореф-гадәткә, традициягә әверелде. Ләкин менә бу лотареялар уйннарын бик яратадык. Без лотарея уйннарын көтеп аладык аны. Авылда bütün авыл халкы тула битен бер бәләкәй генә клубка шунда инде ул лотарея уйнатуларында авыл агайларының инде бий балалар токмак әйтүләре бөтенесе менә бүген күңелдә бер якты хәтирә булып саклана. Бүгенге көндә бигрәк тә балаларда Кыш бабайдан бүләк сорау гадәткә керде, модага керде дип әйтимез инде. Айсылу безнең күп балалы әни. Балаларыгыз нәрсәләр сорый Айсылу Кыш бабайдан? Алар Кыш бабайны бик көтәләр бит инде ел сайын. Менә яңа елда Кыш бабай безгә килә. Ул шуннан да кар кызы белән килә, кай вакыт үзе генә дә килә, ләкин бүләксез килми бит инде. Һәм бу бүләкләрне шуннан да хат язып инде сорыйлар балалар. Мин үзем әйтәм, яздыгызмы әле Кыш бабайга хат? Нәрсәләр сорыйсыз быел дип башта фикерләшәбез. Аннары инде утырып, әле Фәридә генә яза белгәч, улы кызым, ул инде барысы өчен дә инде утырып сорый. Мәсәлән, анда бу юлы кичкенә кызыбыз инде курчак сорады. Менә шушы кызым белән улым сорадылар. Зурлары Лего җыя торган уенчык. Инде Кыш бабай килеп тә китте безгә. Кунакка бүләкләрен тапшырды һәм ул тапшыруга ук бүләкләрне алар инде Кыш бабай китүгә утырып шушы Безне оттылар. Без анда бөтенләй җыелган идек инде нимә ул көнне Кыш бабай килгән көнне без барыбыз да җыелабыз. Без инде гаилә традициясе һәм инде алар секундында кирип киттеләр шушы уен дөньясына. Һәрберсе үзенең уенчыгы белән мәш килде. Әле һаман инде ничә көн уйныйлар. Бәйрәм бездә дәвам итәчәк. Алла бирсә 31 көнне дип торабыз инде. Яңа ел кичендә. Бу сезнең шулай ук матур традиция белән бергә шулай гаиләләрегез белән кушылып. Безнең килгән гадәт аны Айсылулар әле үзе дә бер газетада интервью рәвешендә биргән икән. Пизаниягә әйттем, шулай булдымы ни дим. Без әйбер яшереп уйнаштырып булган. Безнең кичкенә чакта яңа ел бәйрәме квест рәвешендә уза иде. Сеңлебез белән икебез өчен инде әти белән
әни оештырадыр шундый квест була инде чын мәгънәсендә, чөнки запискада язылайдыр бер бирем, без аны үтийдек, аннары тагын кайдыр барырга кирәк иде. Ишендә йөриләр инде, бу эзләп йөрисең, яңа ахырда табалар иде. Ахырда безне инде бүләк көтә иде. Бу күңелле балачак хатирәсен яңартып иде без бу елда үткәреп карадык балалар өчен. Ул шулай ук бик ошады аларга. Ни бу квестны безгә дә тагын ясагыз әле дип инде андагы биремнәрне үтәү, анда әзрәк баш эшләтергә дә кирәк, дидер күнегүләр дә ясап алырга кирәк, төрлесе бар инде. Истә калырлык эме һәм безнең тамашачыларга да шундый Менә шундый бу бер киңәш балаларның күңелен күрәсегез килсә, безгә дә кызык була. Без менә инде җибап кайтты хатыным белән Фидания белән. Без инде лотерей уйнатабыз бит инде. Лотерей бик ул теге кем әйтмешли отышсыз түгел. Бөтенесе дә отышлы лотерей. Вайны бөтен балалар, бөтен өлкәннәр дә катнаштырып, үзебезчә билетлар ясап, шул билетка бөтенебез отабыз инде, сөйнүләрне күрсәтәбез. Һәр кемдә инде бер 3-4 билет, шул сан белән дидер бер бүләк чыга. Әле анда кайвакыт ул бүләкләрне алмашу китә. Әле бер юлы Сабантуйда кебек бавыл тарттырып, әле кайчак кисешле балаларга гына, ансы балаларга гына бөлкәннәрдә катнашыр бәлки, кайчак кистерәбез. Быел әле шундый балалар, әле безнең балалар менә белми, бу сюрприз. Сюрприз әле белмиләр. Тагын бүләкнең алуының бер яңа сулы. Яңа елда бит инде барыбыз да бер-беребезгә матур теләкләр, үзебез өчен дә матур теләкләр телибез. Безне шушы минутта карап утыручы тамашачыларга, гаиләләрегезгә, үзегезгә нәрсә теләр идегез? Мин гадәттә менә бу елгы шырда күрсәтте инде иң зур теләкләрнең берсе ул һәрбер кеше сәламәт булсын иде. Үзе сәламәт булсын, аның гаилә әгъзалары сәламәт булсын, ире, хатыны дигән кебек, әти-әниләре, балалары бөтен исән сау булсыннар. Мондый афәт бәла-казалар теге бездән читтә йөрсен. Үгез елында инде мин барысы да тәртипкә салар үгез дип уйлыйм. Шуңа күрә Аллага шөкер бөтенсе әйбәт булыр. Нәрсә нинди теләкләре бар безнең тамашачыларның тормышка ашсын, хыяллары тормышка ашсын. Аннан соң инде минем иң зур теләк менә киләсе ел бит инде безнең туган телләр җылы, туган тел җылы дип әйтик. Үз телебездә сөйләшсәк, Аллаһ Тәгалә безнең белән һәрвакыт безнең белән бергә булыр. Бик матур теләкләр. Бу ел узып бара, мин инде үзебезгә дә, һәммәбезгә дә шушы елда булган яхшы моментларны да, мизгелләрне дә искә төшерергә тәкъдим итәр идем. Чөнки андый матур чакларда булды бу елның. Шәхсән үземнән чыгып әйтә алам, бик күңелле үзгәреш булды минем тормышымда, күңел халәтемә туры килә торган. Эшкә күчтем, Тәртип радиосында эшли башладым бит инде. Шуңа күрә бу елның дидер матур мизгелләрен искә алып, аңа да рәхмәт әйтеп, киләсе елга яңа өметләр белән килеп керергә язсын һәм киләсе ел үгез елы безгә алып килсен шатлыклы, куанычлы хәбәрләр, киләсе ел тәртипле булсын дип әйтер идем. Безнең мираслы булсын. Безнең мирас бик бай. Рәхмәт сезгә бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Чын күңелдән сезгә сәламәтлек телибез, уңышлар телибез, яңа елларда очрашып торырга насыйп булсын үзебезгә. Рәхмәт бәйрәм белән. Бүгенге менә шулар якынлашып килүче яңа еллар белән сезне, кадерле тамашачыларыбыз. Булган борчуларыбыз узып баручы елда калсын иде. Алда безне бары тик бәхет, шатлык тулы көннәр генә көтеп торсын иде. Яңа елда да бер нигә дә карамастан һәр көнегезне бары тик матур уй-фикерләрдән генә башласак иде. Исән, имин булыгыз.